Мен прямой эфирге чыкмаганга энди. Ортага коебуз. Менин телефон зарядка турат, ошоңо Тұрыңыз. отуранабыз. Эх. Тур. Десем. Кыяктары. Устап коюп бересиң мен телефон. Чөйгө тармажу. Менин бар бит бир ха. Мен сумканы өзүм алмам. Бары мен подставка. Салам достар, салам баршаңызга. Нормально туда. Матрастар, я. Бір қолын бір ашай аласың көтересің. Сулхулла. Сіз пайда деген. Привет, Даня Сабир. Почему до Нового Уренгоя не приезжаете? А что-то борчылып бирок турабыз. Север жоклар былай да бик ерак бит. Шуңа бир жайы болор әле. Әлегә оештыручы Уренгойга ук жибермейбиз. Может, мен алай тутайм әле. Без достар Мегада. Сіздің якындағы концертларыңыз қашан? Қайда? Якындағы концерт безнең унысы Базарлы Матак, аннан Мәскәү, Москва. Москва хәтлек Нижний Новгород әле 13. Унысы Базарлы Матак, Нижний Новгород һәм Мәскәү. Мәскәү инде менә иң башкала булгач борчылдыра. Приезжайте все раз в Финский. Салават болып күліп көрсетіңіз деген. Ой, достар, мен іште де орын ол болып күлерге мұнда сөйлешерсіне келе. Ябыққан бұл егіт деп жазалар сіздің түрде. Комплимент үшін рахмат. Рахмат, әйе. Су ішерге керек, су көбейтіп. Базарлы Матак сағат нешеде һәм қойсы күні дегенлер. Лентада бар ма информация? Базарлы Матак сағат 10-да түгел инде 10 мартта Базарлы Матак. Башлана 7-дәдер. Дип уйлыйм инде мен, хәтерләмичә икән. Алсу Абдуллина, очень ждем ваш концерт в Москве. Я тоже жду. Сорауларыңыз бар, достар, языңыз. Данир барысында жауап қайтарачак. Давай, достар, сұраулар беріңіз, мен сізге шын дұрысын білдірілген хәтлі әйтергә тырышырмын. В Петербург собираетесь ли? Нет, друзья, в Петербург не собираемся. Баршылма, Москвада бик шәп үтәчәк, рәхмәт. Кичә, кстати, Самара тамашачысы караса, тамашачылары рәхмәтемне әйтәсем килә. Шундый публика шәбей кичә. Һәрбер шундый тамашачы әйбәт булганда сәхнәдән китәсе дә килми. Аның әйбәтлеге нәрсәдә чагыласың? Көләләр, рәхәтләнеп шалт бирәм, пожалуйста. Чәчәкләр, бүләкләр, ашарга чыгаралар дип. Шулайрак күз алдына китереп. Әйбәт тамаша. Юк. Менә кайвак булаша тамашачына энергия әйбәт килә. Эшлисе килә, бара. Кайвак була, шундый менә үзеңне аңламыйсың нәрсәдән авыр керә. Шул ук бер номер, югыйсә бер нәрсәдә үзгәрмәгән. Бер районда бер төрле керә, бер районда икенче төрле халыкка. Минзәләгә килегез. Киләбез Минзәләгә. Ишетмәдем Москвага кайчан. Мәскәү, дуслар. 14 март. 10 март Базарлы Матак, 14 марта Москва, 13 Нижний Новгород. Алсу Абдуллина слушает вашу музыку.
Kim ismingizini qo'shgandi? Mening Ani. Tatarcha stil anishik bo'la bunda. Tatarcha tekshira boshladilar. Divar. Mayli? Mayli. Анишек была татарша. Здравствуйте, вы тренируетесь как? Не каждый день, Руслан. По настроению. Ну, у меня концерты идут, как тренировки, там тоже немало выкладываюсь. А концерты практически каждый день. Hallarigizni xotinimiz qo'ya. Xotin bilan bir-birimizdan yo'l aytamiz, ato ishda birga. Ketdi u podrushkasi bilan. Men o'zimning podrushka bilan yurayman, u o'zining podrushkasi bilan. Ишимбайда көтәләр. Кашан дигәннәр Бәләбәй. Бәләбәйдә булдыгыз, ә? Булдык, Ишимбайда да булдык инде. Жейдән соң булабыз, Алла бирсә. Привет от Алии. Привет. Мәскәүдә концертыбыз бик шәп була, Бушылмагыз дигән рәхмәт. Азнакайдан сәламнар. Син концерт алдыннан ничә 8 ел сәхнәдә бит, әле һаман да борчылган чакларың була менә. Әйе. Яисә инде уже ничектер җиңелрәк. Ну, куелып беткән программа булса җиңелрәк, но бар кай вакыт борчылу бар. Подружкаңа күрсәт әле, күрергә әле ди. Юк инде подружкаңа күрсәтмиләр инде. Кустер, әйе. Где сидите? В Меге. Михаил, брат, салям, Сарахтарсан. Когда в Оренбурге будете? Не знаю, мы уже были этой программы, друзья. Что кушаешь ты, Ян? Мы чай пьем, это... Десерт без сахара. Десерт без сахара, это манго. Семена чия в кокосовом молоке. Семена чего? Чия. Чия. Был фрукт, нужно дать? Это зернышки такие маленькие. Семена чии в кокосовом молоке. Кем bilgan edim, men подружка narsa berish, uni o'shani boshlayman demang. Зато без сахара, самое главное. Шикарsiz deydi. Да, кстати, yobog'asiz kelsa, do'stlar, самое главное вот исключить это мучное, бигрәк киш ашамаска инде. И сахар. Сладкое. Бөтенегез белән. Сезнең иң яраткан ризыгыгыз нинди? Минем пловтыр инде. Самый файдасыз ризык инде ул, тазарта торган. Ну, сколько узбека не корми? Әйе. Барыбер пловка карый. Передай привет, Айгуль. Передаю. Привет. Хатыны үзе яза әле монда дигән. Миләшә чыкты шта. Рубашка алырга антмагыз дип. Алам инде, алам. Уф. Иң яратмаганым, дуслар, үзем әйбер алырга менә кием. Иң әйбәт булучы хатын үзе алса, ялып килсә сразу. Сойлап йөрергә яратмыйсың. Сойлап карап йөрергә бик яратып тор. Бик сирәк. Матур киенергә яратасың? Бик сирәк. Матур киенергә дә настроение буенча. Менә бүген нашы футболка рәхәт, шушыны киеп чыгасы килде булды. Ул да була кайга, сезнең була шуй дуслар, кайф була киенергә менә матур буласы килә ул көнне. Була гомумән киенәсе килмәй. Сәрле баштан сәлам диләр. Сәлам баракаллар. Спой давай ди. Дуслар, мин монда ресторанда утырам, бик акырып җырлый башласам, не так поймут.
Мәскәү концертында Мәрьям да булачак, да? Ай. Ниһаять ничек туры килгәнен әйт әле. Мәрьямнең ярышлары булмады. Аллага шөкер, тренеры белән дә сөйләштек. Мәрьямнең үзенең дә теләге иде Мәскәүдә чыгыш ясарга. Мәрьям барачак. В Самаре вчера зажег по полной программе. Спасибо, друзья. Була андый вакытлар дигән менә Закирова. Әйе, шуңа без бит робот түгел, төрле чаклар була. Данир, мин үзем Апас районыннан, но очень давно торам Москвада. Сез районнарга барасызмы? Ул нинди районнар икән? Мәскәүдәге районнармы? Мәскәүдә без шул метро ВДНХ Космос. Бу 80нче елда Олимпиада узган бит Мәскәүдә. Шул вакытта төзелгән концерт залы, бик 1000лек зал, анда бөтен татар артистлар куя. Уральский пельмени шунда съемкаларны ясый белгәнемчә. Әлүкә русча ничек дигән? Әлүкә нәрсә ул? Әллүки бәлки. В Москве на концерте можно будет сфотографироваться с вами. Можно, конечно. Мышлар сезгә бик яратабыз, рәхмәт. В Бугу Руслан приезжает, дигәннәр, не читаешь даже. Хорошо. Нишләп Алабугада юк концерт? С Кемалем кто гуляет, когда ты в отъезде? Аның бар үзенең кинолог. Также водитель безнең бар, балаларны да йөртә, этне дә йөртә. Илнар дустым. Вот. Әле Кемаль үзе сайлап утыра, кем белән йөрергә. Кай вакытта әйтә? Теща кайтты мы? Юк, теща ашата гына. Кәшифә свободная. Үзери. Төркиядә монда җибәрәләр бер Әмрә Кадрин. Нәрсә дисең? Кәшифә белән кем гуляйты? Кәшифә үзе гуляйты. Кәшифә үзе гуляйды. Вообще не гуляет ул. Шу чәчәкләр арасында ята. Краснокамский район приедете, село Куяново. А? Краснокамский район приедете, село Куяново. Краснокамский район. Без бер Куянда булдык, Нефтекамский янында. Ул Краснокамск как раз икән. Нефтекама белән Дистиль арасында. Булдык дине без анда дусларны. Булырбыз әле тагын. Кемаль Кәшифә йөртә дигән. Төркия флаглары җибәрәләр. Шохралар. Әлмәткә кайчан киләсез? Әлмәт инде дуслар җәйдән соң булыр. В каком городе сидите? Казань. Казанда утырабыз. Мин рядом в ВДНХда живу, концертыңа киләм. Дип язганнар. Мин даже если не живу рядом, но все равно киләм. А сен үзең гомумән башка артистларның концертларына йөрисеңме? Безнең дуслар мине менә 10 март базарлы матак дигән без әлки. Аңа хәтле безнең яллар. Менә бүген без барабыз подружкам белән. Фирдус Тямаев концертына. Дүртесе Мәскәүдә спектакль карарга барабыз әле. Женитьба Фигаро. Онда Үзбәкстан флаглары җибәрә башладылар. 8 көнне. Вообще классикага бәреләбез әле. 8 көнне мартның Анна Каренина. Толстойның әсәре буенча язылган инде. Анна Каренина спектаклен карарга барабыз. Һәм ул үзенчәлекле спектакль дип әйттеләр. Анда актерлар яныңда йөридер. Һәм азакта инде 3 герой бит инде. Анда Каренина кем укыган беләсез инде. Кем әле сөйәркәсе Каренина. Яратып йөргән. Влонский бага. Вронский. Яисә шуның артыннан, яисә шул Каренин ире артына китеп була. В общем, башта ул спектакльгә барыр алдыннан искә төшереп укырга кирәк ул әсәрне.
тоғызы күні сіз нендей концертқа барасыз? Так, 8-і біздің Каренина, Қазанда Тоғызы. 9-і қайда барасыз? Максим. 9-і әлі біздің Қазанға келеді достар. Максим Галкин оперный театрда концерт болашақ. Оперный театрдан бұла. Әлі онда барам. Вот шундай дасуп өзім әшләп қойдым әлі. Өзім әгіна концерт қойырға деймәген. Шайтырып. Фирдуснікін. Мәскеуде «Женитьба Фигаро». Кстати, главный рольда Лазарев ойнай. Сирожа, менің бажай. Аның спектаклін қарайбыз. 8-і Анна Каренина, 9-і Максим Галкин. Так, рубашкаларға. Я радуслар, біз. Мариам сегодня с кем на соревнованиях? С мамой? Да. С мамой. Я радуслар, меңа керек рубашка, 2 күлмәк алырға. Данир, малай қайшан алып қайтасыз дей. Әншек сіз Сережаға бажай болып шығасыз деп жазады. Мен шаяртып қына айтам енді. Менің қатыным аның ижатын ярата. Һәм шуға мен шаяртып енді қатынаны яратқаш бажай деп ертем. Шуңа юморымны аңлайсыздар деп шанып қаласы келе. Яра достар, кеттік біз күлмәклер алырға. Көптен туры эфирға шыққан еді ғой. Әзірәк аралашып отырдық. Тұңғыштар.